Maaf Faizar. Depihineler iyi mi? Biz de şulay bulduk miken? Ellesi. Bulduk, min bilem. Şulay Ömer uza. Hasıda sen kamağa gittimsin? Alıska üleseymenin olatayın ağına unda raket safhava kayandar şavlay. Asaslarga gerek. Ulun kalakmanan. Vallahi var. Ayda bir oyunlayım. Bir kakın geldi. Onda ağayzam var. Onlar kışatmalılar.
күңелдер, күтәрелер, күңелдер. Әкият үрәтә безне изгелеккә, игелеккә. Шуға әйтәбез без зур рәхмәт әкияткә. Камыр батыр кайда булган? Гөлбикәем өйләнде. Барыһын да белгем килә. Һәм белгем киләме? Мажаралар, мөгъҗизә бар. Китабым күрәндә. Әкият һәм яшәп булмай. Миңа генә тиһәдә. Мажаралар, мөгъҗизә бар. Китабым күрәндә. Әкият һәм яшәп булмай. Миңа генә тиһәдә. Миңа генә тиһәдә. Бер атай кеше улын баксанан алырга килгәнди. Зәки дигән бер малай эзе йөрүмәле. Үзе мат, ур, акыллы, хаста улым шикелле. Кемдә исемле малай юк шул безнең төркә. Унага ана баргыз, унга өзенче шикә. Уртамсыр тузгун. Зәки дигән бер малай эзе йөрүмәле. Үзе мат, ур, акыллы, хаста улым шикелле. Исемле малай юк шул безнең төркәндә. Эске катка гүзәллек әллә кара кышында. Күтлеген хөртә, менгәндәй өлкән ат. Мәктәпкә әзерлек күрде. Вакин дигән бер малай эзе йөрүмәле. Үзе мат, ур, акыллы, хаста улым шикелле. Ана ултырган малай минеке бугай. Кемдә исемле малай юк шул безнең төркемдә. Эзлә карагызны, баксаны дөрүмәгә. Исемлек тезмәһендә. Атай кеше бер аптыраган, бер кызарган, бер арага барган, бер өшергән, бер бешкән. Шул арала яшен күңел итенә килеп төшкән. Минем бит улым укысы, мәктәпкә барды бүген. Кызы гомер тиз үтәчеп, шаккатып кына үтте. Енді кыланасты, һездән аерылуы тәрбиясе апайларга рәхмәтләрнең иң зуры. Апайлар кәлбәргә уйнаек. Безнең белән күңелле, безнең менән дә күңелле. Тик балалар баксаһы менән хушлашабыз. Мәктәпкә барабыз. Зур эшлек бит инде. Әйе. Һез кунакка киләгез.
yanıyor